Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Исәнмесез, хәерле иртә, кадерле җыр моң яратучы дуслар. Шимбә иртәнге сәгать 10, ай башы, димәк, октябрь айның яңа унлыгы белән бүген танышабыз, дуслар. Илсия Бәдретдинова, Илмира Нәгыймова, Зинра Хәмризат Рамазановлар, Гүзәлем һәм башкалар октябрь айның иң кайнар хитын яулау өчен инде көрәшкә башлыйлар. Сары көзнең искиткеч матур очырына аяк бастык, бик моңсу да шул вакытта гүзәл дә әлеге җыр. Көз уңышларга бик бай, шуның белән бергә бәйрәмнәр белән дә безне һәр даим сөендереп тора. Шуларның берсе укытучылар көне. Һәм без бүген нәкъ менә шул турыда сөйләшербез. Безнең катнашучыларыбыз үзләренең укытучыларын хәтерлиләрме? Мәктәпне сагыналармы? Гомумән үзләре нинди фәннән укыта алырлар иде микән? Димәк, дуслар, бер сәгать дәвамында барысын да ипләп сөйләрбез. Җырларга күчкәнче тавыш бирү тәртибен исегезгә төшереп үтәм. Һәрбер җырның үзенең телефон номеры бар. Җыр барышында һәм тапшыру барышында әлеге номерларны и телефоннарыннан җыеп, тавышлар юллап җибәрә аласыз. Бүген тавыш бирү бушлай. Шулай итеп, дуслар, беренче катнашучыбыз Илсия Бәдретдинова. Ниһаять, төркеме белән гастрольләргә йөри башлаган. Шуңа күрә җырчының көзнең матурлыгы белән хозурланырга вакыты бик күп. Безнең Татарстанның табигате искиткеч матур дип, ой хисләре белән дә ортаклашты. Инде темабызга килгәндә, Илсиянең бер генә дә укытучы буласы килми. Ни өчен дигәндә, мин укытырга, өйрәтергә һәм үземне өйрәткәнне тыңларга һич кенә дә яратмыйм ди ул. Гәрчә Илсиянең үзен өйрәтүчеләр бик күп. Кем дисезме? Instagram битен ачып карагыз. Инде Илсия укытучы буласы килмәсә дә, мәктәпне әллә ни сагынмаса да, кашкарыйлар тотып 1 сентябрь көнне мәктәпкә баруын бик тә исендә һәм хәтерли. Һәм укытучыларга ул бер генә теләктә кала. Иң мөһиме сабырлык сезгә ди ул. Нәрсә җитми сиңа күңел исемле җыр белән кайнар хитны башлыйбыз. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә кирәк? Дөньям тыныч, аяз күгем, тормышым мул. Нигә сыкрый икән йөрәк, ник күздә яшь? Булганына шөкер итсен, рәхмәтле бул. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Нәрсә кирәк сиңа күңел, нәрсә җитми? Бәхет белән тулы бата һәрбер таңым. Тоеп яшим Ходаемның рәхмәтләрен. Тик нигә соң сыкрый йөрәк әрни җаным? Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез
нәрсә җитмей безгә дуслар, нәрсә җитмей. Күңелләрнең тынычлыгын кая җуйдык? Әллә инде рәхәтеннән бу дөньяның чынлап да яшәп туйдык, яшәп туйдык, яшәп туйдык. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Илсия Бәдердинова беренче минутлардан 30 тавыш җыя алды. Алга таба әле 1 сәгать дәвамында сез тагы да күбрәк тавышлар юллап җибәрә аласыз. Илсия Бәдердинованың махсус номерын экраннардан язып алгансыздыр дип ышанып калабыз. Без алга таба дәвам итәбез. Октябрь айы кайнар хитка гына түгел, Болгар радиосына да яңалыклар алып килде. 1 сентябрьдән өр-яңа сезон. Яңа матур җырлар, яңа тапшырулар, яңа сәхфәләр. Булар барысы да Болгар радиосы дулкыннарында. Тулырак мәгълүматны сез гадәттәгечә безнең рәсми сайты www.bulgarradio.com сайтыннан һәм социаль челтәрдәге барлык рәсми аккаунтларда да карап бара аласыз. Рәхим итегез, безнең дулкыннардан аерылмагыз дип тә куйык әле. Алга таба дәвам итеп, дуслар, чираттагы яңа җырга һәм җырчыга күчәбез. Лилия Гыймалдинова татар теллек лицейын бетергән. Айруча ул биология, алгебра, төрек теле дәресләрен яраткан. Һәм нәкъ менә шушы фәннәр буенча укытучыларына ялкынлы кайнар сәламнәр ирештереп калады. Лилия үзе укытучыларны, лицейны яратса да, укытучы буласым килмиде. Минем холкыма туры килми, сабырлыгым җитеп бетмәс шикелле дип тә менә шулай шушы фикерләре белән уртаклашты. Димәк, дуслар, өр-яңа җыр дидек, төнге утлар, хәзер үк тыңлыйбыз һәм сездән бәя алабыз. Дигән бу уйлар җанны урап алган, хут ялкын хисләрдән урамнары тар. Төнге урам, мин кайтып барам, әй сиңа әйтәсез сүзләрем бар. Ә күктә йолдызлар нур сибеп балкый туган ай, минем кебек син дә мине яратасың шулай. Төнге урамны яктыртып, шәһәрнең утлары балкый,
Шираттагы катнашучыбыз Мурат Гайсин бераз гына үзе дә укытучы икән. Ни өчен дигәндә, чөнки берничә ел элек ул берничә өлкән кешене җыеп Тургай ансамбле булдырган. Халык җырлары, ретро җырлар башкарабыз. Быел концертымда да катнаштылар дип сөйләде ул безгә. Кайнар хитта катнашучы җыр да Сайра Тургай дип атала. Jirge tağın şeyler kiler, Sinin jırın jeydegene, Sayra turga, sayra sin izdere, Tına kurme, sayrana, sayra turga, Ötkenşe sayra, halden taymaz inhar tanımağına. Mine jırlarıma, sina kuşalık, ömrümünün jeylerinde, sayra durur. Sin izleri tına kurme sayrana sayra turgay şey ütken şey sayra halden taymaz inhar tanımana Bitemin tuktalasın Sinin jarın jeyler ötkeş Sayra turgay, sayra sin izleri Tına kurme sayrana Sayra turgay, jey ötken şey sayra halden taymaz inhar tanımana Tanı qalarma ömrümünün sana jitkeş sayra turgay sayra sin izlere tına kurme sayrana sayra turgay jey ütken şey sayra halden taymaz inhar tanımana Tuktap kalmaz inhar tanımana
Исегезгә төшерәм, дуслар, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Шуңа күрә теге яки бу җыр сезгә ошый икән һәм сез аларны беренче рәттәргә бастырасыз килә икән, рәхим итегез, тапшыру барышында бушлай тавышлар юллап җибәрә аласыз. Без алга таба дәвам итәбез. Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновларга да тукталып алыйк әле. Икесе дә мәктәптә яхшы укыганнар һәм ул елларны бик сагынып искә алалар. Ләкин ул елларга кабаттан әйләнеп кайтмаслар иде. Инде фәннәргә килгәндә Алмаз бик тә сызым дәресен яратып укыган. Ни өчен дигәндә, әлеге фәннән аның әнисе укыткан. Зөлфирә исә алгебра һәм физиканы үз иткән. Укытучыларга килгәндә, үзенең әтисен, биология фәне укытучысы Рәшит абыйның дәресләрен сагынып искә ала. Бик кызык һәм мавыктыргыч үтә иде дип сагынып искә ала. Әле әйтергә онытып торам икән, Алмаз белеме буенча укытучы, ләкин әлегә мин укытырга әзер түгел ди. Кем белә, бәлки киләчәктә Алмаз Мирзаяновның исеме бу өлкәдә дә яңгырар. Әлегә бик матур дуэтның җырларына күчик. Тынычлык, ике якында тигез күреп. Ике якны да тигез күрегез. Sorularına iki yakında tigiz itip, hürmet bilen İki yakında tigiz itip, Ике якында тигез күреп, сабыр булып, шулай яшәргә язсын. Матурым гел теләкләрдә ике якында тигез күрегез дип әйтәләр. Без һаман теләчедә ятабыз. Ни, әйдә китек сүңме Симге? Әйдә. Әйдә. Бер кайда кермибез. Туп-тур авылга кайтабыз, яме? Яра. Әле ни матур мәйдә туктап карыйк әле. Җәйдәлән көз бакча төрләрендә саубулашу вальсы әйләнә. tılsımına Түзә алмый йөрәк, Җир әйләнә, хисләр бәйләнә. Син минеке, Мин синеке, Баш әйләнсә дә әйләнсен, Җәйләр көзләр бар. Ничек матур. o bizden Müslim. Hadi misin atağın bir sürpriz yapsın. Kızların gibi. баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша, Тик сөю бездән китмәсен. Күз ялкыны кышкан якты төндә, карашыңнан синең назланам. Җәйләрендә янмаш чәчәгең, алтын көздә татлы балалман. Motorum. Eydi enilerge metruşka yapsın. Баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша, Тик сөю бездән китмәсен. Син минеке, Мин синеке, баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша, тик сөю бездән китмәсен. Җәй белән көз бакча түрләрендә уздырамы алма туйларын. Гомер бакчасында әйләнәбез, кулларыңда минем кулларым. Син минеке, мин синеке, Баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша, Тик сөю бездән китмәсен. Син минеке, Мин синеке, баш әйләнсә дә әйләнсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша, тик сөю бездән китмәсен. Җәйләр көзләр бар саубулаша, Тик сөю бездән китмәсен. Сез кайнар хит тапшыруын карыйсыз һәм без алга таба дәвам итәбез. Октябрь айының кайнар унлыгы белән танышын алга таба дәвам итигәле. Һәм тагын бер катнашучыбыз ул Раян Садриев.
Укытучылар темасына килгәндә, район бик яратып үзенең сыйныф җитәкчесен искә алды. Ләкин башка егетләр кебек үк районга физкультура дәресе бик тә якын булган. Һәм моның нәтиҗәсе дә бар. Район үзе спорт гимнастикасы буенча бик каты шөгыльләнә икән һәм инде Россия спорт мастеры исеменә дә лаек булган. Алай гына да түгел, 2013 елда ул бу өлкәдә шәхси мәктәп ачып җибәргән һәм бүгенге көнгә кадәр шунда өлкән тренер булып эшли. Димәк, районны шулай ук укытучылар көне белән тәбрик итәргә була. Уңышлар сиңа, район. Бу мактаулы, бик тә катлаулы эшеңдә озак еллар матур итеп хезмәт итәргә Ходай насып итсен. Инде Раян Садриевның җырына күчәбез. Тукта вакыт. Yıllar alga bara, yıllar tınnan yollar kala. Şapkan bulabız gümürge, şapkan bulabız gümürge, vakit артыннан jiterge. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişimiz hiç de anlatma, anlatma. Ey kuvabız dünyanı, kuvabız biz turmuşunu. Atlıyız yürürəbiz biz, atlıyız yürürəbiz biz, tutam deyip biləbiz. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Kişe bugün hem irtege, бар уйларыны шын итәргә. Иңне иңгә куеп бергә, иңне иңгә куеп бергә, гомер юлларын үтәргә. Tukta вакыт tukta, bir gene minutка, bir gene sekundка. Tukta tukta tukta, tukta инде tukta, yakabızdan tutma. Bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Шулай итеп, дуслар, без инде кайнар хит тапшыруксаларында 5 җырны карап чыктык. Алда әле тагын 5 җыр кала. Әйдәгез, нәкъ менә шушы урында турнир таблицасына күз салыйк. Кайсы җырчыга өстенлек бирәсез икән карыйбыз. Һәм инде без күрәбез, беренче урында әлегә Мурад Гайсин бара, 2дә Лилия Гыймаддинова. Алга таба сез инде башка тавышларны күрәсез, беләсез. Инде алга таба кемнәр җырлаячак, анысы да билгеле.
Димәк, әлеге номерларны язып җибәрә аласыз. Исегезгә төшерәм, һәрбер җырның үзенең махсус шәхси номер бар. Әлеге номерларны бүген тапшыру барышында, ягъни турыдан-туры эфирда телефоннарыннан җыеп тавышлар юллап җибәрергә мөмкин. Тавыш бирү бушлай. Чираттагы катнашучыбыз Эльмира Нәгыймова инде бу көннәрдә мәктәп эшләре белән мәшгуль икән. Ни өчен дигәндә, чөнки аның улы Камил 1нче сыйныфка барган. Сентябрьдә мәктәпкә баргач башланган иде, шуннан бирле көн саен мәктәп елларын искә алам. Без укыганда болай түгел иде. Моны без гомумән 5нче сыйныфта гына өйрәндек диеп, бераз гына аптырап та кала икән. Гомумән алганда Эльмира мәктәптә бик яхшы укыган, айрыша алгебра фәнен үз икән. Алгебра фәне укытучысы белән алар хәзердә аралашалар. Еш кына концертларыма чакырам, аңа ялкынлы кайнар сәламнәремне ирештерәм дип, сәламнәр әйттем Эльмира Нәгыймова. Гүлназ, сәлам. Туган көнең белән сине. Сәлам, рәхмәт кызлар. Сез бүген киләсезме бит? Әлбәттә киләбез. Адресыңны җибәр. Күзләрең тулы сер синең, елмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Күзләрең тулы сер синең, елмаясың син белеп, яндырасың йөрәгемне карашың үтәтелеп. Яндырма йөрәккә йөне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек, мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек, мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен, барыбер ярсый күңел. Сагындырма да сине юкка, син бит минеке түгел, берсә дә түгел икәнен, барыбер ярсый күңел. Яндырма йөрәккә йөне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек, мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек, мин синсез түзгәнемне. Мин синсез түзгәнемне, синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтеге ишегем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Оныттым инде дигәндә, киләсең дә чыгасың. Әйтеге ишегем нәрәдәлә кавыштыру чарасын. Яндырма йөрәккә йөне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек, мин синсез түзгәнемне. Яндырма йөрәгемне, үзмәле үзәгемне, үзем генә беләм ничек, мин синсез түзгәнемне. Яндырма, көйдермә, үзем генә беләм ничек, мин синсез түзгәнемне.
Укытучылар турында сөйләшүебезне белгәч, чираттагы катнашучыбыз Анастасия Макарова иң беренче нәүбәттә башлангыч сыйныфта татар телен укыткан Дания Наилевнаны искә алдым. Нәкъ менә аның ярдәмендә мин татар телен өйрәндем ди ул. Анастасия мәктәптә яхшы укыган, шулай ук алгебра дәресендә якын икән, ләкин шулай да укытучы булырга ул теләми. Һәрбер кеше үзенең күңеленә якын булган эш белән шөгыльләнергә тиеш. Шул вакытта ул аны тиешенчә башкарачак һәм без камил тормышта яши башлаячакбыз ди ул. Кайнар хиттә Анастасия Макаровның туган көн җыры яңгырый. Бүген туган барлык тамашачыларыбызга әлеге җыр бүләк булып яңгырасын. Гөрләүкләргә карыйм да, балачак төшә искә. Кәгазь кыймам кар суында, акты китте гел истә. Без үскәндә елгаларда, акты ярыннан ташып, күзәтүе рәхәт иде. Елга ярына басып, кар суларын ташыйды. Бик сирәк, кар суларын ташыйды. Асып киен тәшиләк, хәзер инде шишмәдән дә. Су ташучы бик сирәк. Итегеше су булса да, егермәдәгиләргә шаттыкта кирәк иде, калды сагынып сөйләргә. Әниләр дә белмәй иде, кайда нишләп йөрүне. Рәхәт иде тузганактан, тәкыяләр уруы. Хәзер инде безнең кебек, уйнамый балачага, кар суы да шаулап түгел. Әллә нигә тынага, хәзер инде безнең кебек, уйнамый балачага, кар суы да шаулап түгел. Әллә нигә тынага. Суга кермә, барма ярга, юшләнмә суга без. Сулар йырып уйнап үскән, балалар бит юкса без. Яр буенда бала күрсәк, күрә тора чәчебез. Үзгәрдек шуны, үзгәрдек, арткан саен яшебез. Ясулышы бар җиһанда, елмаеп кояш килеп, балачакка кайтып килдем. Гөрләүкләрне күреп, ясулышы бар җиһанда, елмаеп кояш килеп, балачакка кайтып килдем. Гөрләүкләрне күреп, балачакка кайтып килдем. Гөрләүкләрне күреп, гөрләүкләрне күреп. Эх, балачак.
Инде аңлаугызча, октябрь айында шулай ук Лилия Муллагалиева да катнаша һәм аның гөрләвекле балачак исемле җырны без әле генә сезнең белән бергәләшеп тыңлап уздык. Инде Лилиянең дә гөрләвекле балачагына тукталып үтик әле. Димәк, мәктәптә укыганда Лилия айруча да татар телен яраткан һәм аның укытучысын Венера апа, аның озын кара тылымына, зифа буена, шилтәрәвекле тавышына сыкланып карап утыра идек ди ул. Инде хәзер дә Венера апа матурлыгын җоймый, һәм инде тавышы да нәкъ менә шушындай шелтрәп тора ди. Лилия фикеренчә, аның сәнгатькә мәхәббәте нәкъ менә Венера апа ярдәмендә уянган, нәкъ менә Венера апа әлеге мәхәббәтне уята алганда. Лилияны без дә укытучылар көне белән тәбрик итәр идек, чөнки Лилиянең бит дипломында Окка кара белән укытучы дип язылган, ләкин Лилия мин әле моңа әзер түгел ди. Бәлки кайчанда булса булыр, ләкин хәзер түгел, рәхәтләнеп җырлап йөрим әле дип безгә елмаеп карады һәм шушы фикерләрен ирештерде. Шулай итеп, дуслар, без Лилия Муллагалиеваның җырын тыңлап уздык, ә хәзер вәгъдә иткәнебезчә Анастасия Макарова туган көн җыры белән тавышлар сездән. Җирдә кабынган яңа учак, күктә кабынган як-якты йолдыз, туган дөньяга бәхетле бер кыз. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Хисләрем чыпчын, елым көләмен, яшьлегем татлы, тәмен беләмен. Туган көнемдә бәйрәм сәламе, бәхетле елсын язмыш каләме. Минем көнемдә елмая җиһан, мин яратырга дөньяга туган, һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем.
Октябрь айның тагын бер катнашучысы Гүзәлем. Аның өчен мәктәп еллары бер проблемасыз рәхәт узган. Ниндидер үй эшләре, мөстәкыйль эшләр катлаулы булуын һич кенә дә хәтерләмим ди ул. Безнең сыйныф бик дус һәм шук иде. Безне укыткан барлык укытучыларга ялкынлы кайнар сәлам һәм тәбрикләүләр ирештереп кала безнең Гүзәлем. Кадерле дуслар, инде бу минутларда без Бас әле исемле җырына күчәбез. Гүзәлемгә күп итеп тавышлар юллагыз. Kızım, bu sandıkını bir kaşan aşağı görme. Niye? Açsan bitti baş kızım, bitti. Bitti baş. Abi ne oldu bu? Oğlunun laganeti koptu bit. Abi ya şu takıyla Tatarca iğrenecek direk. Yalana yak. Bir şun tutmun da benim o ya. Dertli kilerge iyerip eydene bir basalle. Hey, hey, hey. Bu şartlıklı minutlarının sungusu bulmasalle. Hey, hey, hey. Basalle, basalle, tüper tüper basalle. Mahtur basuların ölen künellerle aşale. Basalle, basalle, kara ele atına. Ayakların irik sözler simağına taktılar. Abi bunu nişik jingip bulasın. Biyip. Benim bit ayaklarım biyi bilmeyi. Kungilem bile biye var. Yaşacağım varsan beni biyemezsin beni. Aklı sitsa külmegimde kiyermen digen idi. Hey, hey, hey. Müsip buyga jidu bilen kiyermen digen idi. Hey, hey, hey. Basalle, basalle, tüper tüper basalle. Mahtur basuların bilen
Кайнар онлыкка нокта куючы соңгы дуэтыбыз Азинра һәм Ризат Рамазановлар хәзер үк сезнең өчен, дуслар. Aşar idim Kirpiklerin arasına Yat gözden koşar idim Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Gaşık dilin ağlarına Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Gaşık dilin ağlarına Soluşun erip Minim utlu kışağıma da Gidersin sen de erip Bu veririm seni canım Şaşı tatlısı yüden Bəxtli yolma yolların Gitmesin de yüzünden Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Gaşık dilin ağlarına Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Gaşık dilin ağlarına Şaklı Menge ıntılmazlık itip Biz birge bulan şakını Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Gaşık dilin ağlarına Sırlarımını Seylerim ağlarına Derni tügülü güzellerine Gaşık dilin ağlarına Derni tügülü güzellerine Gaşık dilin ağlarına Әлбәттә, барысы да яхшы булыр, дуслар. Без бүген октябрь айының кайнар унлыгы белән таныштык. Безнең унлык менә шундыйрак булды. Хәзер әйдәгез нәтиҗәләргә тукталыйк. Һәм без күрәбез, беренче урында Лилия Гыймаддинова Төнге утлар исемле җыр бу атнаның иң шәп җыры. Моны шулай дип сез хәл иттегез. Алга таба да зурдан-зур уңышлар тәп калабыз барлык катнашучыларыбызга да. Дуслар, инде саубулашыр мизгелләр килеп җитте. Ахырда тагын бер кат барлык укытучыларны бәйрәм белән тәбрик итәбез. Әлбәттә, сабырлык, тәрбияле укучылар теләп каласы килә. Һәм шулай гали өлкәннәребезне дә бәйрәмнәр белән тәбрик итеп, сезгә иминлек, тынычлык һәм сәламәтлек теләп каласы килә. Киләсе очрашуларга кадәр дип саубулашабыз. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина булдым. Пока-пока. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә.